Мария Мрясова өлкән яшьтә булуына карамастан күбрәк җәяү йөрергә тырыша. Надежда актив пенсионерлар клубында да шөгыльләнә. Бүген ул яшәүгә 10 000 адым республика акциясендә катнаша. Для здоровья очень хорошо, очень помогает. Мен үзем, в общем-то, сердечица, как говорится. Безгә рөхсәт иттеләр, и йөрергә бик файдалы. И всех приглашаю пенсионеров идә утырмаска, и йөрергә саф һавада. Спорт чарасы җәяү йөрергә яратучы зәйлеләрне ел сайын Ренат Фәрдиев исемендәге ял паркына җыя. Быел да 50-гә якын пенсионер үз көчен сынап карарга булган. Тормышка 10 000 адым акциясендә зәйлеләр дә катнашты. Бу акциядә 41 кеше катнаша. Алар арасында күбесе пенсионер. Бу чара безнең ел сайын үткәрелә. Акциянең максаты идә утыручы әби-бабайларны сәламәт яшәү рәвешен активлаштыру һәм чара аша берләштерү. Һәр кеше көненә 6 000-нан 10 000 адымга кадәр җәяү узарга тиеш ди белгечләр. Акциядә катнашучылар бәйге шартлары буенча ял паркын 7 тапкыр әйләнеп чыгарга тиеш. Ахырдан җиңүчеләр дә билгеләнәчәк. Шул рәвешле зәйлеләр тагын бер тапкыр үзләренең спорт яратуын, сәламәт тормышны сайлавын дәлилли. Адилә Бирханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.